күркәм, сұлу, матур, шибәт, қызлар жырлауы керек екен. Көнләшеп куйдым инде, берәр җыр язып шулай итеп Фәридә белән Алсуга җырлатасым килеп китте. Шулай итеп, сәхнәдә яңадан безнең бүгенге яраткан артистыбыз сәхнәнең түрендә Рөстәм Вәлиев Саратов гармоннарында.
Rüstem Valiyev. Altıda oynayın, ortada oynayın. Rüstem. Meni alasızmı? O'zingiz bilan, Alloh sizlarni pardonlasin.